Тапшыруыбызны кабат безнең тугрылыклы тамашачыбыз Сызрань шәһәреннән Алиса апа Каримова язган котлау хаты башлап җибәрер. Бүген тагын бер шатлыклы бәйрәм минем гомеремдә, дип башлаган ул үзенең котлау хатын. Дус кызымның матур юбилее. Сүзем Ульяновск өлкәсенең Урта Терешка авылында туып үскән Гөлсем Фатих кызы Ахмедова турында бара. Салкын кыш айының матур көнендә ул нәкъ 55 ел элек дөньяга туган булган. Аңа нибары 2 яшь тулгач, әти-әнисе Үзбекистан иленә күчеп китә һәм шунда 45 ел Ташкентта алар гомер кичерәләр. Аның кече сеңлесе Фәниса хәтта шушы илдә кайтмыйча ук кала. Гөлсем тормыш иптәше Мидхат белән инде 31 ел бер-берсен хөрмәт итеп, бик бәхетле гомер кичерәләр. Шушы күркәм гаиләдә 2 балалары туа. Рушана кызлары кияве Артур белән аларга 2 оныкларын, Марлен һәм Самирчикны бүләк итәләр. Алар бүген дә Ташкентта яши. Улы Дамир, килене Эльмира белән менә 8 ел инде Сызранда гомер кичерәләр. Ә без Гөлсем белән инде 7 ел дуслар, Аллага шөкер. Тормышымда мин аны очратуыма бик шат, чөнки Гөлсем уникаль шәхес. Гомердә дә төшенкелеккә бирелми, хәтта нык кыен хәле булса да ул зарланмый. Мин аңа чын күңелдән, гаиләм исеменнән дә исәнлек, саулык телим. Тагын бер исәнлекле баланы, кадерле оныкларын тиздән кулларына алырга насыйплар кылсын. Дустымның олы кайгысы 4 ел элек булды. Ул Гөлйөзем апаны, газиз әнисен бакыйлыкка озатты. Хәзерге вакытта аны нык юксынып, сагынып яшим. Яраткан, кадерле дустым, ихлас күңелдән сине бу матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Раббым исәнлектә, саулыкта, гомерлек ярың белән бала оныкларыңның бәхетен күреп, бар казанышларына куанып яшәгез. Без сезнең белән дуслар булып яшәвебезгә бик шат. Киләчәктә дә әлеге мөнәсәбәтләребез бозылмасын, арабызда аңлашылмаулыклар килеп чыкмасын иде. 55 тулды дустыма, котлап китергә булдык. Бүген табыннар артына туганнар, дуслар тулдык. Төрле була дус дигәннәр, чыннары, подделкасы. Безнең Гөлсемебез әле иң әйбәт, акыллысы. Чын дус буларак үзе ул кайгыда килеп җитә. Шатлыкларың булса әгәр, аны шундук үз итә. Дускайыбыз, теләгебез гомерең тыныч үтсен. Киләчәктә тигез, матур, картлыгың килеп җитсен. Куйган 2 бишлегә дә лаек син матурыбыз. Бәхетле бул, котлы булсын юбилеең, алтыныбыз. Иң изге теләкләр белән Каримовлар гаиләсе, Олесечка апаң һәм Хөсәен абыең. Хөрмәтле Гөлсем апа, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз һәм бары тик сезнең өчен бүләккә җыр юллыйбыз. Отырамын бүлмәм қараңғы, ай тербетті бүген жанымны. Сен юк күңілнің яме юк, сен юк өмірімнің мәлі юк, дүния мала сенсіз қараңғы. Ялғыз күңілнің яме юк, өмірімнің сенсіз мәлі юк, dünya mala sensiz karangı. Utsuz yerek yanalmay, üzünün bəxtini tağalmay, dünya mala sensiz karangı. Dünya mala sensiz, dünya mala sensiz, sensiz karangı. Отырамын ялғыз мұңланып, сүйген ярым сені ойланып.
Yaralı canıma yemler yok. Günüm bugün öte karanlık. Barası sinsiz yerim yok. Yaralı canıma yemler yok. Günüm bugün öte karanlık. Günüm günge ıkşamay, sağışmından boşamay. Dünya bana sinsiz karanlık. Dünya bana sinsiz, dünya bana sinsiz, sinsiz karanlık. Hisi bili canımını, mehabetin nurlu tanımını. Sinsiz yeşermelim yok, sinsiz yanar şemim yok. Anla bağrım, anla halimni. Sinsiz yeşermelim yok, sinsiz yanar şemim yok. Anla bağrım, anla halimni. Sinsiz yürek yanalmay, yalğız yolunu tabalmay. Dünyama sinsiz karanlık. Dünyama sinsiz, dünyama sinsiz, sinsiz karanlık.